Türkiye boshqalasi Ankarada 14 saat. Исәмсез мөхтәрәм таңшар. Бүген 2025 елның 18 декабрь атна кешен пәнҗшәмбе көн. Сез турыдан туры эфирдә Türkiye авазы радиосының татар телендәге тапшырыгын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска тулкынның 15360 килогерц эшләнә. 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey вот East радио каналыннан тапшыла. Тапшыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Türkiye тышкы эшләр министры Хакан Фидан Кара диңгездә арткан Русия һәм Украина һөҗүмнәренең диңгез куркынычсызлыгы рискларын күбәйтүен һәм тотрыклыкны төбәктән читкәдә җәелдерә алачагын әйтте. Фидан ТРТ Вордка биргән әңгәмәсендә Төркиянең бу вакыйгалардан турыдан-туры тәэсирләнүен, сәүдә кемәләренең нишан итеп алынуын һәм дроннарның Төркиянең диңгез һәм һава киңлегенә керүен белдерде. Тышкы эшләр министры Фидан Румыния һәм Болгария кебек күрше илләрнең дә бу вакыйгаларның тәэсирендә калуын искәртеп узды. Израиль хәрби берлекләре Газадагы отны туктатуны кабат бозып, камалыш астындагы Газада фәлестинләрнең торак урыннарына миномет ядрәсе белән ут ачкан һәм ким дигәндә 10 кешене яралаган. Сәламәтлек саклау рәсмиләре отны туктату башланганнан бирле Израиль һөҗүмнәрендә ким дигәндә 393 кешенең үлүен һәм 1074 кешенең яралануын белдерде. Шул ук вакытта БМО һәм 200-дән күбрәк ярдәм оешмасы Израиль камалышы бетерелмәгән очракта Газадагы гуманитар ярдәм эшчәнлегенең туктап кала алачагын кисәтте. Бу шикләүләр арасында ел ахырына кадәр дистәләгән оешманың ябылуына сәбәп була алачак тыркыру барышы да бар. Катар баш министры Шейх Мөхәммәд бин Абдурахман Аль-Сани отны туктату килешүе кысаларында Газада урнаштырылачак теләсә кайсы тотрыклылык көченең бер якны башкасыннан сакламау зарурлыгын әйтте. Алсани Вашингтондагы сөйләшүләрдән соң ясаган белдерүендә Катарның Израильнең отны туктатуны кабат бозуыннан борчылуын җиткерде һәм моның арадагыларны уятлы хәлгә салуын белдерде. Катар баш министры Катар һәм АКШның Газа отны туктатуының икенче этабына башлау өчен тырышларны арттыру мәсьәләсендә килешүен һәм арадашчылык сөйләшүләр өчен әзерлекләрнең дәвам итүен искәртеп узды. Халыкара миграция оешмасы куркынычсызлык хәленең начарыю аркасында Суданның Көньяк Кордофан вилаятыннан тыныч халыктан якынча тагын 650 кешенең качуын белдерде. БМО агентлыгы күченгән кешеләрнең күбесенең Катукли, Делин һәм Ал-Кувейктан качып, күрше вилаятларга һәм Көньяк белән Көнбатыш Кордофанның кайбер төбәкләренә сыенуын әйтте. Якшәмбе көнне ким дигәндә 575 кеше шушы ук төбәкләрдән кырыслык вакыйгалары аркасында качкан иде. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Камбоджа белән Таиланд арасында киеренкелек арта. Бәрелешләр башланганга 12 көн булды. Камбоджа Таиландның F-16 хәрби очкычлары белән Преах Вихар төбәгенә һава һөҗүмнәре оештыруын белдерде. Җилле матбугат чаралары пәнҗшәмбе көнне иртән Таиланд көчләренең Phnom Kmoch һәм Спек районнарын бомбалауын яза. Башка бер мәгълүмат чарасы Таиланд патша гаскәрләренең халыкара алдау шелтәрләре
куллана торган 6-дан артык бина, шул исәптән кумарханәләр һәм кунакханәләрне юк итүен җиткерде. Ике дәүләт арасында бәрелешләр башланганга 12 көн булды. Ике якта да тулайым үлүчләр саны кимендә 55 буларак белдерелде. АКШ елбашы Дональд Трамп җома көнне Таиланд һәм Камбоджа лидерларының кабат башланган бәрелешләрне туктату мәсьәләсендә килешүләрен әйткән иде. Әмма киеренкелек һаман дәвам итә. Ике ил узак вакыттан бирле шик буе мәсьәләсендә аңлаша алмый. Бик күп тапкырлар дәһшәтле вакыйгаларга китерде. Июль аенда булган бәрелешләрдә кимендә 48 кеше үлгән. АКШ елбашы Дональд Трамп җитәкчелегенең Венесуэлага карата кулланган диңгез камалашын яклап, бу камауның Американ мәнфәгатьләрен саклау һәм рөхсәтсез эшчәнлекләрне тоткарлау өчен кирәкле булуын әйтте. Санкция көтелгән нефть танкерларына каршы тулы һәм көтөксез камалыш игълан ителгәннән бер көннән соң чыгыш ясаучы Трамп Каракасны АКШның энергия хокукларын канунсыз рәвештә тартып алуда гаепләде. Трамп елбашы Николас Мадуро хөкүмәтен чит ил террор оешмасы дип бәйләде. Мадуро исә Колумбиядан хәрби ярдәм сорады. Венесуэла дәүләт башлыгы Вашингтон юлламаларын каткайландырганнан һәм яңа санкцияләр белән янаганнан соң чит ил токшынуы буларак бәяләгән бу хәлгә юл куймас өчен региональ бердәмлеккә чакырды. Венесуэла дәүләт башлыгы Николас Мадуро АКШ белән мөнәсәбәтләр кискен рәвештә киеренкеләнгәннән соң чәршәмбе көнне Колумбия сәясәтчеләренә иҗтимагый хәрәкәтләренә һәм хәрби көчләренә чакыру ясады. Үзен яклаучыларга мөрәҗәгать итеп, Мадуро төбәктәге бердәмлекнең иминлек һәм мөстәкыйльлек өчен иң көчле гарантия булуын әйтте һәм Колумбия гаскәрләрен чит токшынларны туктату өчен Венесуэла белән иттифак корырга, иттифак төзергә чакырды. Бу мөрәҗәгать Вашингтоннан килгән беренче белдерүдән соң ясалды. Мадуро АКШ илбашы Дональд Трамп Венесуэланың Америка нефтен, җирен һәм башка мөлкәтен урлавын алга сөргәннән соң аны колониаль амбициялар саклауда гаепләде. Ул бу гаепләүләрнең хөкүмәтне алыштыру өчен сылтау булуын белдерде һәм яңа хакимият урнаштыру тырышлыкларының уңышсызлыкка очрашачагы турында кисәтте. Максатлары бер көнгә дә чыдамый торган, әмма конституциябызны һәм байлыгыбызны алырга тапшырачак марионетка хөкүмәт төзү, диде Мадуро һәм Венесуэланың моңа юл куймаячагын эстәп куйды. Киеренкелек сишәмбе көнне Трампның Мадуро хөкүмәтен чит ил террор оешмасы дип билгеләү белән куркытуыннан соң көчәйде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиянең тышкы сәясәте исемле тапшыру тизмәбезнең чираттагы чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуачипәкнең Эрдоганның Ашхабадка сәфәре исемле аңлатмасын тәкъдим итәбез. Türkiye ilbaşı Recep Tayyip Erdoğan 11-12 декабрь көннәрендә Türkmenistanга сәфәр оештырып, халыкара тынычлык урнаштыру дипломатиясында мөһим адым ясады. Türkmenistanның даими тарафсызлыгының 30 еллыгы һәм 2025 елның Берләшкән Милләтләр Оешмасы тарафыннан халыкара тынычлык һәм ышаныч елы итеп игълан ителүе уңаеннан Ашхабадта оештырылган халыкара тынычлык һәм ышаныч форумында катнашкан Эрдоğan биредә мөһим ике яклы сөйләшүләр үткәрде һәм көчле юлламалар ясады. Эрдоğan чыгышын Türkmenistanга күрсәткән яклавын һәм кардәшлек мөнәсәбәтләрен ассызыклап башлап җибәрде. Туган якларыбыз булган бу җирләргә тагын бер кат килүемә шатланам дип, Төркия белән Türkmenistanның уртак тарихыннан көч алучы гаҗәеп бәйләнешләр белән бәйләнгән ике тугандаш ил булуын ачыклады. Түрк һәм төркмән халыклары бер үк тамырлы, бер үк рухлы һәм бер үк динле ике тугандаш милләт сүзләре белән мәдәни һәм тарихи якынлыкны ассызыклаган илбашы Türkmenistanның бәйсезлеген таныган беренче илнең Төркия булуын һәм тарафсызлык статусын башыннан бирле хуплауларын хәтерләтте.
Түркия Түркменистанның тыныч максатлы визионын хуплый. Эки эл арасындагы мөнәсәбәтләр һәр өлкәдә үсә. Эрдоğan Türkmenistanның бәйсезлектән бирле икътисади һәм кеше үсешен мактап, энергетика, сәүдә, инвестиция һәм саклану белән бер рәттән шактый өлкәдәге хезмәттәшлекне тирәнәйтү тәвәккәллеген җиткерде. Шул рәвешле форумның Төркиядә хезмәттәш булган БМО 2025 халыкара тынычлык һәм ышаныч елы кысаларында оештырылуын бик мәгънәле булуын белдергән ил башы Түркменистанны үз төбәгендә үрнәк илгә әйләндергән уңышларын Төркиянең тәкъдир итүен ачыклады. Төркия ил башы Эрдоğan халыкара тынычлык һәм ышаныч форумы гомуми утырышында ясаган чыгышында Төркиянең тарихи җаваплылыкларыннан көч алучы тынычлык визионын җентекле рәвештә аңлатты. Глобаль билгесезлекләр, конфликтлар һәм зәгыйфьлекләр арткан чорда халыкара диалог, хезмәттәшлек, ышаныч һәм тынычлыкны урнаштырылу өчен кулыбыздан килгәнне башкару зарур. Төркия бүгенге көндә гадел, тарафсыз, ышаныч бирүче тотышы белән арадашчылык өлкәсендә дөньяның алдынгы уенчылары арасында урын алып тора дигән Эрдоğan соңгы еллардагы Төркиянең арадашчылык миссиясына игътибарны җәлеп итте. Һич шиксез Эрдоğan чыгышының иң игътибарга лаек өлеше исә Якын Көнчыгыш һәм Фәлестин белән бәйле юлламалары иде. Төркия лидеры Газзадагы вакытлыча утны туктату килешүенең Израиль бозуларына карамастан ныклы булмавын әйтеп, шуңа күрә халыкара җәмәгатьчелекнең бу барыш өчен көчле ярдәме бик мөһим һәм ул дәвам итәргә тиеш дип өстәде. Даими тынычлык өчен фәлестинләрнең тынычлык урнаштыру барышының барлык этапларында катнашуының әһәмиятле булуына басым ясаган ил башы соңгы максатның ике дәүләтле гадел шишелеш булуын тагын бер кат хәтерләтте. Эрдоğan түбәгендәгечә дәвам итте. Соңгы максат исә ике дәүләтле шишелеш, халыкара җәмәгатьчелекнең Фәлестин халкына бурычын кайтару вакыты җитте. Бу белдерү белән Эрдоğan халыкара җәмәгатьчелекнең еллар буе кайгы-хәсрәт чиккән Фәлестин халкы алдында тарихи җаваплылыгы булуын һәм бу җаваплылыкны башка кичектермәскә кирәклеген катгый рәвештә ассызыклады. Бу рәвешле Төркиянең Фәлестин мәсьәләсендә гаделлек һәм дөреслеккә нигезләнгән глобаль вөҗдан булдыру тырышлыгы белән җитәкләве тагын бер тапкыр ассызыкланды. Төркия ил башы шулай ук Төркиянең тынычлык дипломатиясенең үз төбәге белән генә шикләнмәвен, Африкадан алып Азияга кадәр сузылучы киң географиядә эффектив булуын үрнәкләр белән аңлатты. Мәсәлән, Эфиопия һәм Сомалия арасындагы килешмәүчәнлекләрнең шишелеше өчен Анкара җитәкчелеге башлаткан инициативалар ярдәмендә ике ил арасында диалог каналларының ачылуын һәм тыныч максатлы суллар белән киеренкелекнең киметелүен хәтерләтте. Янә Берләшкән Милләтләр Оешмасы, Авропа куркынычсызлык һәм хезмәттәшлек оешмасы, Ислам хезмәттәшлеге оешмасындагы арадашчы дуслар төркеме инициативаларына Төркиянең рәистәш булуы цивилизациялар иттифакы визионына керткән өлешләре Эрдоğan чыгышындагы калган хосуслар иде. Барлык бу тырышлыклар Төркиянең бар дөньяда тынычлык һәм иминлекнең урнаштырылу өчен инициатива алудан тайпылмаучы ил булуын күрсәтеп тора. Нәтиҗә буларак Төркия ил башы Рәҗәп Тайип Эрдоğanның Төркменистанга сәфәре һәм халыкара тынычлык һәм ышаныч форумындагы сөйләшүләре Төркиянең илдә солых, дөньяда солых принцибыннан илһамланып, региональ һәм глобаль дәрәҗәдә тынычлык яклы булуын күрсәтте. Эрдоğan Ашхабадтан төрки дөньяның борынгы бердәмлеген бар дөньяга ишеттерде. Төркменистанның тарафсызлык мирасын саклап, ике ил арасындагы туганлык хокукын ныгытты. Форумдагы чыгышы белән дә халыкара җәмәгатьчелекне ышанычлы һәм диалог нигезле яңа киләчәккә чакырды. Аеруча Фәлестин мәсьәләсендә ясаган тарихи чакыруы Төркиянең җәберләнүчеләр янында дөреслекне яклаучы лидерлык визионын тагын бер тапкыр күрсәтте. Төркия Ашхабадта ясаган юлламалары белән Төрки дөньяның бердәмлек һәм тынычлык идеалларын яклавын, шулай ук дөнья күләм гаделлек эзләүдә алдынгы уенчы булуын тагын бер кат исбатлады. Хөрмәтле тыңлаучылар, сез халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дугач Ипәкнең Эрдоğanның Ашхабадка сәфәре исемле аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе атнада күрешкәнгә кадәр исән имин булыгыз.
Türkiye'nin tышкы siyaseti. Татарлардың Türkiye'ге мөхаҗирлеге. Мактарам таңышар. Türkiye'ге татар хиҗрәтенә багышланган тапшы дизмебезнең бүгенге 51-нче бүлегендә дә Мөхәммәд Гаяз Исхакый турында сөйләшүбезне дәвам итәбез. Алдагы язмаларда Гаяз Исхакыйның Прометей хәрәкәтендә актив катнашу хакында әйтеп үткән идек. Әлеге хәрәкәтнең төп максаты Советлар Берлегендәге милләтләрнең бәйсезлеккә ирешү хукукын яклау була. Исхакый бу майданда татар халкының язмышын, Идел-Урал мәсьәләсен Европа сәяси даирәләренә җиткерү өчен зур көч куя. Польша елларында ул күп санлы мәкаләләр, сәяси анализлар яза, чыгышлар ясый. Аның хезмәтләрендә Совет милли сәясәтенең асылы, милли мәдәниятләрне юкка чыгару куркынышы, телне һәм тарихи хәтерне саклау проблемалары күтәрелә. Бу эшчәнлек Исхакыйны Совет махсус хезмәтләре күзәтүенә эләктерә, ләкин ул үз эшеннән чигенми. 1939 елның 1 сентябрендә фашист Германиясының Польшага һөҗүм итүе ил тормышын тамырдан үзгәртте. Варшава һәм башка шәһәрләр бомбага тотыла. Дәүләт структуралары таркала. Миллионлаган кеше качакка әйләнә. Бу шартларда сәяси эмигрантлар бирәк тә Совет режимына каршы эшчәнлек алып баручылар аеруча куркыныч хәлдә кала. Гаяз Исхакый ишендә Польшада калу мөмкин булмый. Бер яктан сугыш хәвефе, икенче яктан нацист һәм совет көчләренең милли активистларга карата дошманлык мөнәсәбәте аны кичекмәстән китәргә мәҗбүр итә. Бу китү алдан планлаштырылган эмиграция түгел, котылгысыз мәҗбүри адым була. Исхакый Польшадан ашыгыч рәвештә чыгып китә. Ул үзенең күп санлы кулъязмаларын, китапларын, шәхси архивын, хәтта көндәлек язмаларының бер өлешен калдырырга мәҗбүр була. Бу югалтулар аның өчен матди зыянга түгел, рухи фаҗига да була. Үз хезмәтләрен, еллар буе топланган фикер һәм идеяларын калдырып китү Исхакый күңелендә тирән эз калдыра. Әмма ул бу сынауны да милләтенә хезмәт итү юлыннан тайпылмыйча кабул итә. Польшадан киткәннән соң Гаяз Исхакыйны озын, буталчык һәм куркыныч юл көтә. Сугыш башланган шартларда Европа киңлекләре тәртипсезлек, паника һәм үзлексез хәвеф эчендә яши. Тимер юллар җимерелә, вокзаллар качаклар белән тула. Документларны кат-кат тикшәләр. Исхакый һәр адымда кулга алыну, юлыннан бурып җибәрелү яки бомбардировкасында калу куркынышы белән ошаша. Юлның беренче өлешендә ул Польша территориясен ташлап чыгу өчен төрле ысуллар эзли. Качак поездларда, качак автомобильләрдә, качак җәяү хәрәкәт итәргә туры килә. Күп очракта төннәрне салкын, караңгы биналарда, вакытлы сыену урыннарында үткәрә. Ашамлык җитмәү, физик аруталу аның хәлен тагын да авырайта. Исхакый юлда төрле милләт вәкилләре, поляклар, яһудлар, еврейлар, украиннар, алманнар, немецлар, башка эмигрантлар белән очраша. Аларның һәр кайсының язмышы аерым фаҗига булып ачыла. Бу очрашулар аның күңелендә сугышның кешелеккә китергән бәласын тагын да тирәнрәк аңлау хисе уята.
Ул соңынак язмаларында соғышны айрым дәүләтләр арасындагы көрәш түгел, гади кешеләр язмышын җимерүче котышкыч афәт итеп сурәтли. Юл дәвамында Исаки беренче тапкыр документлар мәсьәләсендә кыенлыкка юлыга. Паспортлар, рөхсәт кәгазьләре җитмәү сәбәпле ул сорау алулар узарга мәҗбүр була. Кайчак сәгатьләр, хәтта көннәр буе көтәргә туры килә. Аның сәяси эмигрант булуы бу шекләнүләрне тагын да көчәйтә. Әмма аның сабырлыгы, зирәклеге һәм тәҗрибәсе күп очракта коткару чарасы була. Сугыш шартларында һәрбер юл маҗарага әверелә. Бомбалар шартлаган шәһәрләр, юл өстендә калган поездлар, качаклар агымы, югалган кешеләр — булар барысы да Исхакый үткән юлның аерылгысыз өлеше була. Ул үзе эшендә түгел, юлдашлары эшендә җаваплылык тоя. Мөмкин кадәр башкаларга ярдәм итәргә тырыша. Аның белән бу сәяхәттә Төрки дөньяның мөхаҗирлектәге танылган сәясәт эшлекләре дә бергә була. Узак һәм газаплы юлдан соң Аяз Исхакый юлдашлары белән берлектә ахыр чиктә Истанбулга килеп җитә. Төркия аның өчен тарихи һәм рухи яктан якын ил була. Истанбул Төрки дөньяның зур мәдәни һәм интеллектуаль үзәге, Исхакыйга яңа сулыш бирә дип әйтергә мөмкин. Мөхтәрәм тамашачылар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру дизмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән иман булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Яршан, интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ Динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 кГц эшлегендә. Төрксат 3А һәм Төрксат 4А Яршны белән 3 тапкыр w.trtdinne.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinne.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ Динне кушымтасы аша вот Вест радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тамашачылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК33 Янәшәгир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trт.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.